Кадерле дуслар, шин күңелдән сезне жаңа җыллар белән. Яхшы сезгә сәламәтлек, уңышлар, дөньялар безнең тыныч булсын, гаиләләр тыныч булсын. Әти-әнигезгә шалтыратыгыз, хәлләрен белегез. Яхшы сезгә сәламәтлек, яхшы уңышлар. Киләсе елда шулай ук бергә безнең белән очрашып, бергә безнең белән аралашып, җырлар татарча җырлап, татарча гына сөйләшеп, шулай иттереп киләсе елны Алла бирсә уздырайык. Я хочу поздравить всех татар Москвы, всех татар, посещающих этот штаб, всех татар России и вообще весь мусульманский мир с наступающим Новым годом. Желаю, самое главное, здоровья, мирного неба над головой, спокойной жизни, здоровья всем близким и родным, и чтобы следующий год Тигра был более благоприятным для всех, чем предыдущий год. Чтобы все у всех было хорошо. Хөрмәтле дуслар, туганнар, кардәшләр, сезне якынлашып килгән яңа ел бәйрәме белән котлыйсым килә. Менә бүген ныклап буран кебек иттереп матур кар яуды. Ул безгә тагын бер кат безнең көтеп алган яңа ел бәйрәме килеп җиткәнен күрсәтте. Хөрмәтле дуслар, яңа елларыбыз мөбарәк булсын. Ул безгә тынычлык, тыныч зәңгәр күкләр бирсен, Ходаем. Безгә яңадан яңа дуслар, татар милләттәшләребезне безнең яныбызга җибәрсен. Яңа ел безгә матур күркәм күренешләр, дуслык, бигрәк тә дуслык халкыбыз арасында башка милләтләр белән генә түгел, үз арабызда бердәм булып, тату, нык бергә яшәргә ярдәм кылсын. Бер җырны матур иттереп әйтеп күрсәтәсем килә. Ай матур күңелле табында, яңа ел яныбызга килгәндә. Ай матур бу чыршы янында, яңа ел кыш бабай килгәндә. Бер нәрсә алайнык бәйрәм түгел, яңа ел һәм чыршы килгәндә. Бер нәрсә алайнык якын түгел, яңа ел кар кызы килгәндә. Яңа еллар матурлык, тигезлек, бердәмлек алып килсен. Тигр диләр, юлбарыс. Юлбарыс, сине көтәбез. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр. Менә мин бүген Калфак җитәкчесе булып эшлим. Хамзина Рашида, Новосибирск шәһәреннән киттем. Монда кунакка Мәскәүгә, штаб татарга. Күп интернетта күрдем эшләрегезне сезнекен. Бик кызык, бик зур эшләр эшлисез. Мне захотелось познакомиться. Бик шатман. Яңа ел наступает. Шуңа күрә Нәрсәтләргә самое главное сәламәтлек, хәзер ул бит бездә главное сәламәтлек, исәнлек, саулык. Эшләрегездә зур уңышлар. Давайте сотрудничать, работать вместе, делать большие дела. Вы большие молодцы. Проводите большую с молодежью, это очень важно. Всем здоровья, больших творческих успехов, больших целей. Давайте дружить городами, приезжайте к нам в Новосибирск, будем делать большие проекты. Новый год, что вот-вот настанет, исполнит вмиг мечту твою. Если снежинка не растает, в твоей ладони не растает, пока часы 12 бьют, пока часы 12 бьют.